Хәзер экран алдына Өфе районы Чесноковка касабаһында көн итүче Альбина Рифгать кызы Хисаметдинованы сакрабыз. Кадерле кешем, әхирәтем, һине матур гомер байрамың тауган көнең менән ихлас күңелдән тәбрик итеп, йөрәк түрендәге иң изге теләкләремне yetkirgim килә дип яда әхирәтегез Ирина. Һин олы янлы, ихлас, йомшак күңелле тормыш яратусан кешеһең. Һиңә касан гына кәңәш һорап килһәң дә ярдәм итеп бирәһең, һин ысын дут. Ошо хезмәтләреңдә гомер буе югалтмай яшәйһең. Ниндәй генә тормыш авырлыктарында ла югалмайһың, баш эймәйһең. Һинең белән хокланып, горурланып яшәйм дип хатын дәвам итә әхирәтегез. Альбина Рифгать кызы бар яктан да килгән. Уңган кеше кулыннан килмәгән эше юк. Ашуы ашап тугыһы, баксаһы, тәбрә төбе аллы-гөлле сәскәләрдән айрылмай. Һәр сак хәрәкәттә бәрәкәт дип яшәй улар. Бер минутта тик ултырмай, кинәнеп китеп баксасылык менән дә шөгыльләнә. Кадерлем, һине тауган көнең менән ихлас күңелдән котлап, ошо хат аша изге теләкләремне юллайым. Күңел тынычлыгында, һаулыкта, һәр тауган көнгә куанып, якын кешеләреңдән куаныштарын гына күреп, озын-озак гомер итүеңне теләйм. Алдагы көндәрдә лә газиз кешеләреңнең рәхмәтендә, хөрмәтендә, ян тынычлыгында яшәргә насыйп булһын. Аяк кулдарың хәзлау белмәһен, ә инде күңелең бер дә картаймаһын. Мин һине бик нык яратам һәм ихтирам итәм. Минем тормышымда һинең булуың белән бәхетлемен. Котлы булһын һинең тауган көнең, күзләреңдә шатлык күрмәһен. Бүгенгеләй шат елмайган идең, кайгы сатқылары күрмәһен. Саф йөрәктән сыккан теләкләрне кабул итсе тауган көнеңдә, бәхет, шатлык, һаулык юлдаш булһын тормыш күгендә дип, йөрәк түреннән сыккан иң изге теләкләрен yetkirүче әхирәтегез Ирина, уның тормыш иптәше Игорь, улдары Даниил, кызлары Алена, кияүдәре Денис, ияндәре Ярослав һәм әнисе апайыгыз. Якындарыгыз һәм өчен матур йыр куюлау үтенгән, рәхим итеп тыңлагыз. Sanamım min uzğanı ömrümni, qalğan günlərimni sanamım. Yaşlık ötü turmuşı davam etər, qaya aşığa vaqt anlamım. Яшьлек бушкагына узмаган, мәхәббәттән туган җимешләр бар. Алар инде буйга җиттеләр. Үтте гомерләр дип уфтанмыйм мин. Яшьлек бушкагына узмаган. Алар инде буйга җиттеләр. Шаулабага гомер шарламадай, уйларымның чуалган мәле, күңел картаймый ул нидер көтә. Yürek bizinin hamanı yaşarlar. Üttü ömürler deyip uftanmıyım min. Yaşlık uşağına uzmağan, мәхәббәттән туган җимешләр бар. Алар инде буйга җиттеләр. Яшьлек бушкагына узмаган, мәхәббәттән туган җимешләр бар. Алар инде буйга җиттеләр.
inde buyga jitdiler. Mehabetten tuğan jeymeşler var. Anar inde buyga jitdiler. Anar inde buyga jitdiler.